Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Төзекләндерелгәннән соң ачылган Мөхәммәдия мәдрәсәсенә быел 70 шәкерт кабул ителде. Шушы көннәрдә әлеге шәкертләргә иң кадерле бүләкләр тапшырылды. Хәйрия чарасында катнашкан иганәчеләр кемнәр һәм нинди бүләкләр тапшырылганын хәбәрчебез Айзилә Батырханова күреп кайтты. Мөселман эшмәкәрләре ассоциациясенең хәйрия проектлары берничә юнәлештә алып барыла. Әйтик, Татарстан Республикасы сәүдә үзәкләрендә намаз уку бүлмәләрен оештыру, авыл имамнарына финанс ярдәм күрсәтү, халык арасында дини гыйлем тарату буенча гаилә дәресләре уздыру. Күптән түгел Мөселман эшмәкәрләре ассоциациясе Мөхәммәдия мәдрәсәсенә 620 мең сум күләмендә садака тапшырды. Собирали деньги целенаправленно для медресе Мухаммадия. Айдар Шахимәрдәнов сүзләренчә, хәйрия эшчәнлегенең өстенлекле юнәлеше мөселман белем бирү проектларына, мөселман уку йортларына һәм ислам фәннәре буенча белем бирүче укытучыларга ярдәм итү. Садака хисабына Мөхәммәдия мәдрәсәсе тарафыннан 5 төрле китаптан торган дәреслек комплекты бастырылган. Аны шәкертләргә Татарстан мөфтие җитәкчелегендә дин әһелләре тапшырды. Рәхмәт, Аллаһ разы булсын дип әйтәбез. Чөнки безнең галимнәребез дә әйткән, әгәр дә галимнәребез һәм эшмәкәрләребез берләшсә, җыелса, бер фикергә килсә, иншалла динебез үсәчәк, алга барачак. Чөнки акча гыйлем белән бергә булганда үсеш булырга тиеш. Мәдрәсәгә заманында Әхмәт бай Хөсәенов, Габдулла Үтәмишев исемле байлар ярдәм иткән. Мөхәммәдия шәкертләре арасында бәлки Галиәскәр Камал, Кәрим Тинчурин, Салих Сәйдәшевләр үсеп чыкмас, әмма ислам дине белгечләре булачагына шигебез юк, ди Зөлфәт хәзрәт. Һәр елны без уку әсбапларын алыштырабыз. Чөнки уку әсбапларының үзенчәлеге без аларга анда язырга мөмкинчелек бирәбез. Бу аның шәхси китабы булырга тиеш. Һәм ул анда үзенең беркетмәләрен язып куйган әвәлге китапларны карасак, анда бәлки алар арасында шундый галимнәр, мәрҗәниләр кебек зур галимнәр булып китәрләр. Аның шушы укыган китаплары дип ул шуның үзенең китабы үзендә калсын өчен. Әлеге дәреслекләр нигезендә шәкертләр гарәп телен өйрәнә. Аллаһның рәхмәте olsun. Мен үзем Чувашия Республикасынан килдем. Бик шатмын. Безгә шулай иттереп спонсор иткән өчен китапларны иншаллах яхшы укып чыгарга барыбызга насыйп итсен. Бу безнең сыйныф, безнең 40 кыз укый. Һәрбер безгә инде китаплар бирделәр. Бу инде безгә бик зур ярдәм. Мөселман эшмәкәрләре ассоциациясе ярдәмендә мәдрәсә шәкертләренә парта, урындык кебек сыйныф җиһазлары да сатып алынган. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.